Район күләмендә таныш булган һәм хөрмәт ителгән гаҗәеп матур гаилә. Бар якташларыбызга да үрнәккә куярлык Ягудиннар гаиләсе. Рушан Идиатович һәм Сания Абелгәрәевнаның гаилә корып бергә яши башлауларына 55 ел тула. Шул форсаттан безнең электрон почтага аларның бала оныкларыннан бик матур котлау хаты килгән. Уллары Наил һәм Рафаэль, кызлары Гөлнара, киленнәре Светлана, Фирүзә, оныклары Руслан, Илнур, Сафина, Карина, Айдар һәм Тимур котлап иң җылы теләкләрен җиткерәселәре килә. Бу дөньяда безнең өчен иң хөрмәтле кешеләр әтиебез һәм әниебез. Бер урамда яшәп, бергә уйнап үсеп, бер мәктәптә укыганнар. Әлбәттә инде аларның бер-берсенә карата сөю хисләре саф мәхәббәткә әверелә. 1965 елның матур яз көнендә гаилә корып җибәрәләр. Алар олы хөрмәткә лаек булган, авылдашларының тирән ихтирамын казанган кешеләр. Бүгенге көндә хезмәт ветераннары. Алар бөтен гамәлләрен иң изге хезмәткә, балалар тәрбияләүгә, аларга белем бирүгә, рухи дөньяларын яктыртуга багышладылар. Хәзерге көндә лаеклы ялда. Язмыш сукмагыннан менә инде 55 ел бергә атлаучы газиз әтиебез һәм әниебез безне, 3 балаларын тәрбияләп үстерделәр. Алар һәр кайсыбызга тормышта үз юлыбызны табарга ярдәм иттеләр. Хәзер алар 5 бала оныкларының уңышларына сөенеп, бәхетле, тыныч картлык көннәрен кичерәләр. 55 ел гомер бергә яшәү өчен кешеләргә күпме сабырлык, түземлек, акыл, өмет, ышаныч кирәк. Үткәннәре матур, бүгенге көннәре бәхетле, киләчәкләре өметле аларның. Бер тамчы суны икегә бүлешә белә торган зирәк акыллы. Күз карашларыннан бер-беренең йөрәк авазын тоемлый алучы сизгер күңелле. Без балаларының шушы көндә дә иң зур таянычы булган, иң кадерле кешеләребез сез. Кадерле әтиебез һәм әниебез, яраткан бабабыз һәм дәү әниебез. Сезне шушы олы, шатлыклы бәйрәмегез, никахлашып, җанга җан терәшеп бергә яши башлавыгызга 55 ел булуы уңаеннан тәбриклибез. Сез бер-берегезгә таяныч, тормышка гашык булып, авырлыкларга бирешмичә, аңлашып, пар күгәрченнәр кебек гөрләшеп, сөешеп яшәдегез. Алдагы гомер юлыгызда да иңгә иң куеп, пар канатлар булып, тигезлектә, исәнлектә, саулыкта, бәхеттә һәм шатлыкта якыннарыгызның, оныкларыгызның игелеген күреп Аллаһ Тәгалә яшәргә насип итсен. Безне яратып, назлап үстердегез. Һәр вакытта да безнең хакта кайгыртып, борчылып яшәвегез өчен зур рәхмәт. Иң бәхетле парлар гына шулай Зөбәрҗәт туйны бәйрәм итәләр. Эз калдырып халык күңелендә сыкланырлык гомер итәләр. 55 ел сизелми дә үткән, пар балдаклар кигән көннәрдән. Тик шулай да мәхәббәтнең кеше сүрелмәгән сезнең йөзләрдән. Матур хатирәләр булып калган никах туе, бала үстерүләр, тормыш юлын парлап, җигелеп тартып, гомер йомгакларын сүтүләр. 55 ел аз гомер түгел, кылган эш, гамәлләр җитәрлек. Балалар да инде гаиләле, оныклар бар, исең китәрлек. Саулык, шатлык сезне ташламасын, кайгы борчу капка какмасын. Ходай сезне бары безнең өчен күз карасы кебек сакласын. Хөрмәтле Рушан абый һәм Сания апа, дөрестән дә бала оныкларыгыз сезнең горур дәвамыгыз булып торалар. Алар шулай ук бәйрәмегезне бизәп бүләккә җыр сайлаганнар, аны бергәләп тыңлый әле. Гомер тантанагыз, Зөбәрҗәт туегыз котлы булсын. Sabı idik, eligine beleki. Ni arada yağızdan ışkan bize niyeti. Işırdık da onu tügel, bugün de bala değilsiz. Yaşayınca
яшәгәнчә без дип канат кага торгансыз бит сез. Әти-әни теләкләрем, күкрәкләремдә таша. Сезгә булган хисләремне, балалык рәхмәтләремне ишеттерәм шушы җырның көе сүзләре аша. Бәхет, шатлык, сәламәтлекләр телим сезгә җырлап. Гомеремнең буйларына әтиемне, әниемне яшәсәм иде зурлап. Яшьлегебез үтте диеп, уфтанып утырмагыз. Сезнең яшьлек көзгесебез, сезнең яшьлек көзгесебез, безгә генә карагыз. Сабырлык ул әни синнән, батырлык әти синнән. Тормыштагы түземсезлекләр генә үзебездән, мәрхәмәтлекләр сездән. Әти-әни теләкләрем, күкрәкләремдә таша. Сезгә булган хисләремне, балалык рәхмәтләремне ишеттерәм шушы җырның көе сүзләре аша. Бәхет, шатлык, сәламәтлекләр телим сезгә җырлап. Гомеремнең буйларына әтиемне, әниемне яшәсәм иде зурлап. Сезнең янда бездә һаман бала булып калабыз. Хәлләрнең төрле чагы бар, хәлләрнең төрле чагы бар, сездән көчләр алабыз. Вакытлары җитми диеп, көянләнгәнегездә. Сезнең кадәр булмасак та, сезнең кадәр булмасак та, сез дип янарбыз без дә. Сезгә булган хисләремне, балалык рәхмәтләремне ишеттерәм шушы җырның көе сүзләре аша. Бәхет, шатлык, сәламәтлекләр телим сезгә җырлап. Гомеремнең буйларына әтиемне, әниемне яшәсәм иде зурлап. Гомеремнең буйларына әтиемне, әниемне яшәсәм иде зурлап. Яшәсәм иде зурлап.